Хәерле кич, Инстаграмдагы дуслар, тамашачылар, милләттәшләр. Менә бүген тагын кич җитте. Балаларга тәмле итеп чәй эчәргә, берәр тәмле әйбер пешерим әле дидем дә менә твороглар бар иде авылдан алып кайткан, әрәм булмасыннар әле дип, шушы авыл творогына печенье ясарга булдым. Мин инде камырны баскач кына искә төште. Туктале, мин әйтәм, эшләп күрсәтим дип. Менә мин инде безнең семьяга э, күп ясарга кирәк, чөнки балалар бик яраталар бу печеньены. Монда мин 400 грамм авыл эремчек алдым, творога бит. Менә шушы 400 грамм эремчеккә 200 грамм майны, э, сливочный майны комнатный температурада э, йомшартып салдым. Өч йомырка салдым. Ванилин салдым. Бер пачка гына әз, пачка ярым салдым. Кашык очында гына тоз салдым, э, бал калагы очында гына. Һәм менә шушылай иттереп он белән э, басабыз хәзер. Шушылай иттереп. Йомшак итеп кенә камырны басабыз да, һәм шушы камырны э, ярты сәгатькә куябыз, әзрәк кабарырга. Шулай иттереп. Сода саласың, я разрыхлитель саласың бер пачка. Менә шушылай иттереп он белән басабыз. Менә хәзер бу оны җитте ахырсы. Менә хәзер моны пешерәбез куна тактасына. Бу куна тактасы инде минем үзем белән бер яшьлек дип әйтер идем. 15 яшьтә авылдан чыгып киткәндә үзем белән алып чыгып киткән куна тактасы. Менә ул минем белән шулай иттереп Казанга да килде. Менә шушылай иттереп хәзер без бу камырны төшерәбез дә ярты сәгатькә торырга тиеш куна тактасында. Бик тәмле печенье була бу, балалар яраталар моны. Шулай ярты сәгать торсын. Ял итсен камырыбыз. Менә камырыбыз ярты сәгать вакыт үтте. Ярты сәгатьтән күбрәк тә үтте әле монда. Менә хәзер камырны икегә бүлеп, берсен читкә алып куябыз. Без генә онны салып. Менә монсын инде хәзер җәймә җәябез, монсын җәймә җәябез. Менә матур иттереп, матур иттереп, шулай иттереп. Җәймә җәябез. Калынлыгы менә шулай җитә. Бик калын да булмасын, токмачныкы кебек йока да булмасын. Бу инде теге катлы-катлы камыр булырга тиеш, слоеное тесто. Менә хәзер шушындый бер стакан таптым бик җайлы. Шуның белән хәзер шушылай иттереп кисеп чыгабыз. Формалар. Менә берсен эшлим әле башта. Менә шушылай түгәрәк итеп кисәбез дә, менә шушылай иттереп, монысы песок, шикәр. Менә шушылай иттереп икегә бөклибез, тагы бу ягы белән каплыйбыз һәм песоклы ягы белән бөклибез дә менә шушылай иттереп бик матур була ул. Менә шушылай иттереп Тезә башлыйбыз. Менә шушылай иттереп каплыйбыз башта, аннан бөклибез икегә. Аннан кире тагы шикәр комына батырабыз. Аннан бөклибез дә менә шушылай иттереп кысып алабыз да бер ягын песокка батырабыз. Өске ягы була инде ул. Менә шушылай иттереп төзә башлыйбыз. Менә шушылай. Менә шушылай. Итәбез дә. Бик җайлы, бик тәмле. Менә шулай иттереп. Менә, дусларым, минем инде печеньеларым әзер. Хәзер инде духовкага гына куясы калды. Менә 180 градуслы җылы мичкә куябыз. Духовкага хәзер печеньеларыбызны куябыз. Тәмле итеп ашарга язсын. Тәмле итеп чәйләр эчәргә язсын. Бисмиллахир-рахманир-рахим. Менә Менә безнең печеньеларыбыз да әзер булды. Шул кадәрле тәмле булып күренәләр инде болар. Чынында да бу печеньелар бик тәмле. Менә үзегез пешереп карагач, аңларсыз тәмен. Чыннан да, менә хәзер мин сезгә аны алып, берсен сындырып күрсәтәсем килә. Нинди матур булып, катлы-катлы камыр булган бу. Менә шул кадәрле тәмле. Авызда эри торган инде. Нәкъ менә балалар ярата торган. Рәхмәт. Барыгызга да чәйләрегез тәмле булсын.